Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, жер йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда дигән бер акыл иясе. Хак сүзләр. Илебезнең төрле почмакларында шушы көннәрдә язның тәүге һәм иң матур бәйрәмнәренең берсе халыкара хатын-кызлар бәйрәмен билгеләп үтәләр. Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруда шушы датадан читтә калмаска булды. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбыз нәкъ менә хатын-кызларга һәм шушы бәйрәмгә багышланган булачак. Һәр вакыттагыча тапшыруыбыз бәйге формасын алып тора. Шуңа күрә иң элек сезне катнашучы командалар белән таныштырам. Игътибар сары өстәлгә. Сары өстәл артында Казан шәһәре авиатөзелеш районында урнашкан 62-нче мәктәп укучылары Ралина, Гадел һәм Диләрә бергәләшеп алар яшь йөрәкләр командасы һәм шушы алкышлар сезнең өчен. Аларга каршы Казан шәһәре Совет районында урнашкан 84-нче мәктәптә белем алучы гүзәл затлар Айгөл, Нәзирә һәм Эльвина бергәләшеп алар йолдызлар командасы һәм әлеге алкышлар сезнең өчен. Шартлы рәвештә сезгә тагын бер команданы тәкъдим итәм. Ул да булса күп санлы җан атарлар командасы. Алкышлар үзегез өчен. Студиябызның тагын бер гүзәл заты һәм бүгенге уенның экспертыбыз белән сезне таныштырабыз, хөрмәтле дуслар. Казан Федераль университетының психология һәм мәгариф институты эксперты Гөлнәр Шәфкать кызы Гатина. Минем исемем Аделя Бектимирова һәм менә шундый составта без башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Шушындый матур бәйрәм тапшыруыбызда уеныбызның беренче турын татар дөньясына зур һәм саллы өлеш керткән гүзәл затларыбызга багышларга булдык. Әлеге тема буенча сез, хөрмәтле катнашчыларыбыз, әзерләнеп килергә тиеш идегез. Шулаймы? Әзерләндегезме? Инде бергәләшеп без сезнең белемнәрегезне сораулар ярдәмендә тикшерербез. Һәрбер як командага 7шәр сорау каралган, алар махсус тактада язылган һәм бу өлештә һәрбер дөрес җавап 1 балл белән бәяләнәчәк. Шунысы да мөһим, әгәр бер команда сорауга җавапны белми икән, сез көндәш командага күчәш һәм шушы очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак. Аңлашыламы? Кагыйдәләр турында мәгълүмат шуның белән тәмам сорау өлешенә күчсәк була. Шулай итеп беренче сорауны яңгыратам, хөрмәтле командалар. Шулай итеп, йолдызлар командасы беренче сорау сезнең өчен. Игътибарлы булыгыз. Тема гүзәл затлар. Кайсы шәхес ачкан мәктәп 1916 елда беренче татар кызлар гимназиясе итеп үзгәртелә? Сорау яңгырады, җавапны ишетер вакыт килеп җитте. Эльвина, рәхим ит. Безнең җавабыбыз Фатиха Аитова. Фатиха Аитова дип кабул иттек. Сезнең җавапны җавап дөрес. Танылган хәйрияче җәмгыять эшлеклесе Фәйрия Аитованың иң зур хыялы милли кызлар гимназиясын ачу. Максатына ирешер өчен ул әтисеннән калган мираска башта 4 сыйныфлы мәктәп ачтыра. 1916 елда исә әлеге мәктәп гимназия дәрәҗәсенә ирешә. Сезнең җавап дөрес. Икенче сорауга күчәбез. Хаклы рәвештә. Ул Бөек Ватан сугышы елларында 780 сугышын очыш ясап, дошман гаскәрләренә 190 тонна бомба ташлый. Әлеге шәхес Кызыл Йылдыз, Икенче дәрәҗә Ватан сугышы һәм башка орденнар иясе. Сүз кем турында, Гадел? Безнең җавап Мәгъүбә Сыртланов. Мәгъүбә Сыртланов дип кабул иттек. Сезнең җавабыгызны ышана торган түгел, барлык сыйфатлар чыннан да Мәгъүбә Сыртлановга туры килә. Әлеге сорауның дөрес җавабын сез яңгыраттыгыз. Әфәрин. Өченче сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Әдимәк тәртибе буенча карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Беренче татар хатын-кыз журналисты экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Аның исемен атагыз. Димәк, беренче татар хатын-кыз журналисты экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Аның исемен атарга кирәк була сезгә, Эльвина. Безнең уйлавыбызча, бу 3нче сан астындагы Зөһрә Акчурина. 3нче сан астында бирелгән Зөһрә Акчурина сезнең җавап. Ул дөрес җавап белән туры килә, шуңа күрә 1 балл сезнең якта, хөрмәтле дуслар. 4нче сорау чиратта. Татар кызлары өчен беренче мәдрәсә ачкан шәхес. Татар кызлары өчен беренче мәдрәсә ачкан шәхес. Сездән, Гадел. Безнең җавап Мөхлисә Бубый. Мөхлисә Бубый, ягъни Мөхлисә Нигъмәтуллина әлеге сорауның дөрес җавабы. Афәрин, дуслар.
5-нче сорау чиратта. Галия Кайбецкаяның Татар дәүләт академия театрында башкарган беренче ролен атарга кирәк сезгә Йолдызлар командасы. Димәк, Галия Кайбецкаяның Татар дәүләт академия театрында башкарган беренче ролен атап китәргә кирәк сезгә Эльвина. Безнең уйлавыбызча, бу 6-нчы роле. 6-нчы роле дип кабул иттек сезнең җавапны, шулаймы? Ие. Кабул иттек. Башка версиялар бар микән? Биредә. Яшь йөрәкләр командасы бармы сездә җавап? Безнең уйлавыбызча Галия Бану роле. Димәк, Мирхайдар Фәйзинең Галия Бану драмасыннан Галия Бану роле, шулаймы? Ие. Кабул иттек сезнең җавапны һәм бер бал сезнең якта кала. Чөнки нәкъ менә сездән без дөрес җавапны алдык. Талантлы, күренекле, чын мәгънәсендә халык җырчысы булган Галия Кайбецкаяның беренче роле Мирхайдар Фәйзинең Галия Бану роле. Дәвам итәбез чиратта 6-нчы фото сорау карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Янә сезнең белән эш итәбез яшьрәкләр командасы. Татарстанда хатын-кызлардан беренче татар композиторы булган шәхес экранда ничәнче сан белән күрсәтелгән? Аның исеме. Рәхим итегез, Гадел, бармы җавап? 2-нче номер астында беренче татар хатын-кыз композиторы Сара Садыкова. Сурәтләнгән, шулаймы? Ие. Кабул иттек сезнең җавапны. Әсәрләре татар музыкасының алтын фондына кереп калган калфаклы сандук ачыгы. Шуннан да Сара Садыкова экранда ул 2-нче сан астында бирелгән иде. Җавап дөрес. 7-нче сорау. Ул лирик шагыйрә, Җир су, Фал китабы, Мәңгелек ут, Ак чәчәкле болын кебек поэмалар авторы. Сүз кем турында? Димәк, сезгә кызлар Җир су, Фал китабы, Мәңгелек ут, Ак чәчәкле болын кебек поэмаларның авторын атарга кирәк булачак. Безнең уйлавыбызча, бу Сәҗидә Сөләйманова. Кабул иттек сезнең җавапны. Җавап дөрес. Әфәрин, бер бал сезнең якта. 8-нче сорауга күчәбез. Гөлшат Зайнашева кайсы китабы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булды? Гөлшат Зайнашева кайсы китабы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек булган? Безнең уйлавыбызча 1981 елда, 91 елда Иле җыр китабы өчен Габдулла Тукай дәүләт премиясын бирәләр. Димәк, 1991 елда Илле җыр исемле китабы өчен Гөлшат Зайнашева Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә лаек була, шулаймы? Ие. Әфәрин, дуслар, җавап дөрес. 9-нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән, шуңа күрә карыйбыз экранга. Хөрмәтле дуслар, экранда кемнең фотосы күрсәтелгән? Экранда кемнең фотосы күрсәтелгән, Эльвина? Экранда Сахибҗамал Гызатуллина Волжская фотосы сурәтләнгән. Беренче татар актрисасы, режиссер, театр эшлеклесе Сахибҗамал Гызатуллина Волжскаяның фотосурәте бар иде экранда, шулаймы? Ие. Кабул иттек сезнең җавапны. Җавап дөрес. 10-нчы сорау. Зәһрә Актюрина кайсы шәһәрдә кызлар өчен башлангыч мәктәп ача? Зәһрә Актюрина кайсы шәһәрдә кызлар өчен башлангыч мәктәп ача? Зөһрә Актюрина 1893 елда Бакчасарайда кызлар өчен башлангыч мәктәп ача. Нәгъдәл әйткәнчә, 1893 елда Зәһрә Актюрина Бакчасарай шәһәрендә кызлар өчен башлангыч мәктәп ача һәм алга таба 10 ел дәвамында аны җитәкли. 11-нче сорау. Кайсы талантлы татар актрисасы Мирсәй Әмирнең тормыш җырында Каюм Миңлекамалда Мәхмүд ролен башкарган? Кайсы талантлы татар актрисасы Мирсәй Әмирнең тормыш җырында Каюм Миңлекамалда Мәхмүд ролен башкарган? Бу рольләрне Зифа Басырова башкарган дип уйлыйбыз. Әлеге сорауда сүз күренекле татар актрисасы җырчы Зифа Басырова турында бара иде. Әфәрин, бер бал сезнең якта кала. 12-нче сорау янә фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда кемнең фотосы сурәтләнгән? Кыскасы, экранда сез кемне күрәсез, Гадел? Мөхлисә Бубай фотосы сурәтләнгән. Әфәрин, Гадел, сезнең җавабыгыз дөрес һәм без хаклы рәвештә күчәбез чираттагы 13-нче сорауга. Ул сезнең өчен Йолдызлар командасы. Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигыре кемгә багышланып языла? Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигыре кемгә багышлап язылган? Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигыре Сахибҗамал Гызатуллина Волжскаяга багышланган.
Ике кыя шигырын Габдулла Тукайчынан да Сахип Жамал Гизатуллина Волжскайга атап язган. Һәм без күчәбез беренче турның соңгы 14нче номерлы сорауына. Галия Кайбескай кайсы шәһәрдә туган? Галия Кайбескай кайсы шәһәрдә туган? Әлеге сорау сезнең өчен гадел. Галия Кайбецкая Җаек шәһәрендә туган. Җаек шәһәре дип кабул иттек сезнең җавапны. Җавап дөрес һәм менә шундый дөрес җавап белән без тәмамлап торабыз беренче турның сорау өлешен. Әнде нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә. Исәп 6-га 8 һәм әлегә алда сары өстәл вәкилләре, ягъни яшь йөрәкләр командасы. Тапшырубызның икенче турын карыйсыз, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда без катнашчыларыбызга кыска сораулар тәкъдим итәбез. Кыска сорауларга әлбәттә без кыска җаваплар көтәбез. Барлык сораулар һәм җаваплар өчен катнашчыларыбызга бары 1 генә минут, ягъни 60 секунд биреләчәк. Яшьрәкләр командасының вәкиле Ралина, синнән башлап җибәрәбез әлеге турны. Кагыйдәләр аңлашыламы? Әлеге турда кызганычка каршы сораулар кабатланмый, шуңа күрә Белмисең икән, белмим яисә алга дип әйтәсең һәм вакытны озакка сузмыйча без чираттагы сорауга күчәбез. Аңлашылдымы? Әйтәтә сораулар бик җиңел, шуңа күрә сиңа бары тик игътибарлы булырга кирәк. Әзер булсаң башлар идек. Әзер. Алайса, башладык. Кызыл сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Красный. Дөрес, грамм ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Авырлык. Дөрес, телескоп сүзендә Т хәрефеннән соң кайсы хәреф языла? Дөрес, татар алфавитының беренче хәрефе тартыкмы, әллә сузыкмы? Сузык. Дөрес, 11-дән 5-не алга җавап. 6. Дөрес, май елның ничәнче ае? 5. Дөрес, төлке ае кайсы ерткыч кышны йоклап үткәрә? Алга. Аю, куркак сүзнең антонимы? Алга. Батыр, помидорны башкача ничек атыйлар? Алга. Томат. Россия гербында кайсы кош сурәтләнгән? Бөркет. Дөрес, бала өчен иң кадерле кеше? Әни. Дөрес, ул көн буе авызы берлән балчык ташый, балык берлән матур итеп оя ясый дигән юллар Тукайның кайсы шигыреннән? Алга. Карлыгач, бәлеш, борч буларны кайсы камыр ризыгы? Алга. Бәлеш, алманың дигән сүзендә кушымчаны атагыз. Дөрес, атнаның соңгы көне? Якшәмбе. Дөрес, якшәмбе. Бер бүреләр тәрбиясендә үскән әкият һәм мультфильм герое. Алга. Маугли, энҗе чәчәк, икенче төрле ничек атала? Энҗе чәчәк. Энҗе чәчәк. Роза. Кызганыч, ландыш. Алкышлар. Дәвам итәбез икенче турыбызны. Нәзирә, синең чиратыңда килеп җитте. Көндәшнең җавапларын санап бардыңмы? Юк. Әйдә синең җавапларны һәм көндәшнең җавапларны без санап барырбыз. Сине аналогик бирем көтә алда, шулай кыска сораулар, кыска җаваплар һәм барысы өчен 60 секунд, ягъни 1 минут вакыт. Аңлашыламы? Әзерме син? Алайса, башладык. Яшел сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Зеленый. Дөрес, тонна ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Авырлык. Дөрес, водород сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Д. Дөрес, татар алфавитындагы сузык авазлар күбрәк мәйлә тартыклармы? Тартыклар. Дөрес, 8-гә 6-ны кушка җавап. 14. Дөрес, көзнең беренче ае. Сентябрь. Дөрес, сыер, тавык, кайсы йорт хайваны печән ярата? Сыер. Дөрес, яхшы сүзнең антонимы? Начар. Дөрес, шымыр чәчәгенең нитестә? Ак. Ак, Татарстан гимны музыкасын кем язган? Яхим. Дөрес, иң кадерле ризык. Ипи. Дөрес, кырга ак кардан юрган ябылган җир, язга чаклы йокыга талган дигән юллар Тукайның кайсы шигыреннән? Кыш. Җир йокысы. Кәләпүш камзулларның кайсы баш киеме? Кәләпүш. Дөрес, батырлар сүзнең тамырын атагыз. Батыр. Дөрес, җомгадан соң кайсы көн? Шимбә. Дөрес, шалкан сүзе шалкан рус халык әкиятендәге этнең кушаматы. Алга. Жучка, уги ана яфрагының чәчәге нинди төстә була? Алга. Сары, Нарат урманында иртә картинасының кем язган? Шишкин. Таңбыркат? Шишкин. Әфәрин. Дәрәҗә. Катнашучыларыбыз нәтиҗәләрне зарыгып көтеп тора инде, аларны игълан итәр вакыт та килеп җитте. Шулай итеп, яшь йөрәкләр командасының вәкиле Ралина уенга беренче булып кереште һәм ул 17 сорауның 10-сына дөрес җавап бирә алды. Аның көндәше Йолдызлар командасының вәкиле Нәзирә 18 сорауның 15-нә дөрес җавап бирде һәм гомуми нәтиҗәгә күчкәндә исәп 18-гә 21. Әлегә алда Йолдызлар командасы.
тапшырыбызның иң күләмле хәл иткеч турын башлап җибәрәбез, ул да булса 3нче тур. Аны шартлы рәвештә без 2 өлешкә бүлеп уйнатабыз. Беренчесендә исә без сезгә, хөрмәтле командалар, экранда фотосурәт бирербез. Фотосурәттә танылган шәхес, аның турында сез ниләр беләсез? Буларның барысын да безгә сөйләргә кирәк булачак. Бу юлы сездән башлап җибәрәбез. Йолдызлар командасы беренче фотосурәт сезнең өчен. Игътибарлы карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Йолдызлар командасы җавап бирергә әзер. Рәхим итегез. Biz уйлыйбыз, бу Резида Вәлиева. Резида Вәлиева 1930 елның 1 майында туа. Ул Башкортстанның Душанбикә авылында туа. Урта мәктәбен бетергәч, Казан дәүләт университетын тәмамлый. Аның беренче шигырь җыентыгы 1960 елда чыга һәм аның исеме "Минем дусларым". Тагын аның калган эшкә кар ява, "Пионерка Гөлназ" дигән шигырьләре бар, китаплары бар. Мактаулы исемнәргә килгәндә. Резида Вәлиева сәнгать хезмәткәре исемен. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе дөресрәк. Афәрин, алкышлар синең өчен. Көндәш команда өчен шулай ук экранда фотосурәт һәм сездән әлбәттә кыска гына чыгыш. Димәк, яшь йөрәкләр командасының вәкиле Диләрә сезгә мөрәҗәгать итәбез. Әзерме җавап? Тыңлыйбыз. Экранда Клара Булатованың фотосурәте сурәтләнгән. Татар шагыйрәсе Клара Гариф кызы Булатова 1936 елның 18 мартында Сарман районы Татар Карамаласы авылында хезмәткәр гаиләсендә туа. Клара Булатова 5-6 яшьтән тапмаклар чыгара белгән. Студент чагында шигырьләр язган, китаплар бастырган. 52 ел буе татар теле һәм әдәбияты укыткан, гомере буе мәгърифәтчелек белән шөгыльләнгән. Клара Булатованың 50ләп китабы, 2 салама әсәрләре бар, шигырьләре балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә язылган. Бик күп шигырьләре көйгә салынган. Поэмалар һәм чишмә әсәрләре дә бар. Дуслык, язлар алда, Гөл кояшка карап исемле шигырь җыентыклары язылган. Клара Булатованың әсәрләре рус теленә тәрҗемә ителгән. Үзенең өлкән яшенә карамастан Тарас Шевченконың Катерина поэмасын татар телендә ояттан белә. Клара Булатованың мактаулы исемнәре дә күп. Укытучы методист, Әлмәтнең мактаулы гражданины, Габдулла Тукай дәүләт премиясе лауреаты, Рафаэл Төхвәтуллин лауреаты. Үзе эшләгән Кылшәрип авылында Клара Булатова исеменә чишмә ачылган. Әлмәт шәһәрендә Клара Булатованың исеменә бүләк белдерелгән. Шагыйрь, язучы, галим якташы Фәрит Яхин Клара Булатовага багышлап Умырзая әсәрен язган. Иштәлекле һәм матур җавап, көчле алкышлар синең өчен. 3нче турның 2нче өлешенә күчәбез, хөрмәтле дуслар. Әлеге өлештә без сезгә хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүз тезмәләр тәкъдим итәрбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең өстегездә, аңлашыламы? Демәк, татар тел дәресләрендә алган барлык кагыйдәләрне эшкә җигеп тырышырга кирәк булачак. Әлеге өлештә карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Катнашларыбызның җавапларын бергәләшеп тикшерәбез. Әгәр дә сез безнең белән уйнаган булсагыз, сезнең җавапларны шулай ук тикшереп барыгыз. Беренче сүз тезмә кызыл буяу сезнең өчен, Йолдызлар командасы. У хәрефе төшеп калган. У хәрефе дип уйлыйсыз, сез көндәш командага мөрәҗәгать итәбез. Сез ничек уйлыйсыз? Кызыл буяу сүзләрендә, буяу сүзендә у хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. У дип уйлыйсыз, сез карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әфәрин, җаваплар дөрес, димәк һәрбер командага берәр балл китәчәк. Икенче сүз тезмәгә күчәбез. Гарәбстан иле. Диләрә. Б хәрефе төшеп калган дип уйлыйбыз. Димәк, сезнең җавапны Б дип кабул иттек, шулаймы? Көндәшләргә мөрәҗәгать итеп карыйбыз. Без уйлыйбыз, монда Б хәрефе төшеп калган. Б хәрефе дип уйлыйсыз сез. Төрле җаваплар алдык катнашларыбыздан, кайсы команда хакыйкатькә якынрак икән? Бар игътибар экранга.
Bir bal sizning yoqda qola, hurmatli Sara istal vakillari, davom etamiz 3-chi so'z tizimi. Dushanba kun so'z tizmasida n harfi tushib qolgan. Nima deb o'ylaysiz siz, kundoshlar? Sizning javob. M harfi tushib qolgan deb o'ylaymiz. M harfi deb o'ylaysiz siz, qaraymiz ekranga ham tekshiramiz. Albatta, dushanba kun so'z tizmasida dushanba so'zida M harfi yozilirga tegish. Bu turda Sara istal vakillari bilan shunga ko'ra 1 ball ularning yoqlarida qoladi. 4-chi so'z tizma Gavhar xonim dilarim. Tatar H harfi tushib qolgan deb o'ylaymiz. Nishka H deb aytamiz. Nishka H tushib qolgan deb o'ylaymiz. Nishka H harfi deb o'ylaysiz siz, Oygul? Nishka H harfi tushib qolgan. Bor e'tibor ekranga. Aferin do'stlar, har ikki yoqqa birer ball hamda javoblar. Davom etamiz shiratda 5-chi so'z tizimi mashaqqatli yil. Nishka belgisi tushib qolgan. Nishkalik. Nishkalik belgisi tushib qolgan. Nishkalik belgisi deb qabul etdik sizning javobni. Yosh yuraklar komandasi. Bizda shulay nishkalik belgisi tushib qolgan deb o'ylaymiz. Bor e'tibor ekranga. Bu ishroqda siz shulayda ikkingiz diri javob berdingiz, so'nggi so'z tizimi qolib bora. Unda bo'lsa, oq buzg'ish. Buzg'ish so'zida I harfi tushib qolgan deb o'ylaymiz. I harfi tushib qolgan deb o'ylaysiz siz, Oygul? Biz o'ylaymiz, bunda I harfi tushib qolgan. Qaraymiz ekranga ham tekshiramiz. Aferin do'stlar, bu yerda I harfi turida so'z bor edi, ham siz bu turida bek yaxshi bilasiz. O'yinimizning so'rov o'lishi shuning bilan tamom, hurmatli do'stlar. Bora birgina so'rov qolib bora. Qaysi komandaga bugungi bayram chiqarilishida jing'u baxti yilmayir ekan? Mana bular uchun siz bizni muhtaram ekspertimizga topshiramiz. Xayrli kun, qadrli qatnashuvchilar. 11-chi ishratda sizga bek zo'r rahmat aytasim ki, shul qadar niqli hozirlik bilan kelgansiz. Endi 3-chi turning 1-chi ilishina kelganda, ikki komandada bek durs etib bizning tanilgan shoiralarimizni tanidi. Tik shulayda Yosh yuraklar komandasi bu so'rovga bek to'li ham motor etib javob berdi. Shunga ko'ra ularga 3 ball, yulduzlar komandasiga 2 ball qo'ydik. Endi 3-chi turning 2-chi ilishina kelganda, shulay yulduzlar komandasida birozgina xatolar kelib chiqdi. Ular 4 ball to'pladilar. Endi yosh yuraklar komandasi barliq so'zlarda da tushib qolgan harflarni durust qo'yib 6 ball to'pladi. Ham endi umumiy natijaga kelganda ikki komandada 27 ball to'pladi. Barig'izni da qutlayman. Aferin. Demek bayram chiqarilishimizda bizda g'adatiy bo'lmagan hal 2 komanda jing'uchi ismini loyiq bo'ldi. Ham umuman olganda do'stlik jingdi deb aytirga mumkin. Ana ular bugun jinggan komandalar 84-maktabning yulduzlar komandasi ham shulay 62-maktabning yosh yuraklar komandasi. Olqishlar. Topshiruv bizning eng ko'ngilli o'lda bo'lsa bo'laklari tantanasi kelib jetdi. Bo'laklarimizni raqim etib qabul etib olirsiz deb ishonib qolamiz. Ularni bizga topshiruvimizning fanniy konsultanti Anvar Nuraffatulloh Xo'ja Ahmedov yetkira. Ondan tish G'alaskar Kamal ismidagi Tatar davlat akademiya teatri ham Abdukarim ismidagi yosh tomoshachilar teatri bizning qatnashchilarimizning borasida o'zlarining eng motor spektakllarida ketib qola ham chaqiruv biletlarini taqdim etadi. Haligi teatrlarga rahmatlarimiz cheksiz. Yashasin teatr. Hurmatli qatnashchilar, sizga yana zo'r rahmatlarimizni bildiramiz. Kelib studiyamizni yamlantirgan uchun ham albatta motor o'yin ko'rsatgan uchun. Endi Tomshashuv intellektual ko'ngil topshiruvining ijod turkumi qo'batdan barliq anilarni, xotin-qizlarni, go'zal zotlarni bayram bilan qutlaydi. Bunga esa topshiruvimiz tamom, kelasi uchrashuvlarga qadar deb sog' bo'lishib turamiz sizning bilan. Hurmatli do'stlar, eson-amin bo'ling'iz.